Hayırlı günler, hayırlı kişiler. İcadi kanalıma hoş geldiniz. Kadirli tыңлаушылар, bugün yana bir hikayemni okurga buldum. Tere Meyyit. Автор Azira Gareyeva Akçura. Epigraf. Jir ve kökler barçası Allahu Teala'nınki. Ul utirir ve tirgizir. Allahudan başka huja ve yardımcı yok. Tevbe suresi 116. ayet. Hikaye. Bu bölmeden to'g'ri tegi dunyoga ketuvchilar oz tugul. O'lim bilan yashaw arasidagi siziqni xatirlata ul. Sen ya bu yoqda qolasing, ya tegi yoqqa chiqasing. Bu masala ne qadar tezroq chechilsa, shul qadar yaxshiroq kibik. Yo'q esa, o'rtalikda qoluvchilar o'zlarigina intikmay, yaqinlarida o'tli tabada biyiti. Kutuv eng zo'r g'azablarning birisi. Bilgisizlikka shumib kutuv ikilete ağır. Mine şuna da biriga iletkenlerinin qaysi yoqda qolasin tügelgine bilmegen yakınları sabırlıkların yoğaltır derecege jetip, ümitlene, işik tübün saklay. Alardan ayırmalı bularak biride işlevşiler birnide kütmey. Çünkü kişi ölümü bilen ешқына көзге көз ұшырашсалар да, өзлерінiki әліге бик иракта кебек тойыла. Мында эшләүче тәҗрибәле, билимле хезмәткәрләр кешеләрнең хәлен яхшыртырдай берсеннән-берсе шәп приборлар, дарулар куллануга карамастан, гомер озынлыгын язучы түгел шул. Менә шушы чын барлыктан кача алмауларын аңлаганнар күңелсез эшләрен бераз көлеп башкара. Әнә, амбарда капчык күчергән төсле төнлә теге якка чыккан берәүне каталкага илтеп салдылар. Үзара сөйләшеп алырга да өлгерделәр. Birinchisi, sen öpkələtdinmi әллә? Бик тиз чыгарга булган, диде. Башка кеше каны охшамаган булса кирәк, дип җаваплады икенчесе. Тәмсез дип зарландым әллә, дип куйды яна беренчесе. Иптәше җавап биреп тормады. Әллә ничек кенә елмайган кебек итеп куйды. Кемнәрнеңдер хәленә керергә омтылгандай, тирә-юньгә бер караш ташлап алды. Аннары алар эшләрен сүзсез генә дәвам иттеләр. Бу вакытта ишек артында теге якка чыгучының билгесезлеккә чумып көтүдән котылган якыннары йылы иде. Ярый әле алар әлеге сөйләшүне ишетмәде. Бик кайып итәрләр иде. Авыр эштән арганнар дип тормаслар иде. Якында гына ятучы Җәмилә карчык исе, ишетсә дә, теле белән нидер сөйләрлек хәлдә түгел. Үлем белән яшәү арасындагы сызыкка эләгүне 3 атнага якын инде. Алга китеше генә әллә ни күренми. Башкалар кебек аның улы әнисенең хәлен ишек артында гына белешми. Түрә булу аңа үзен шулай башкалардан өстен итеп тотарга мөмкинлек бирә шул. Үзен дөнья кендеге санаган, эш урыны буенча гына түгел, халкы да түрә булган бәндә анасын биредә яткырып, гомерен озынайтам дип уйлый, ахры. Дәрәҗәсен, акчасын җигеп, үзе теләгәнне таләп итә. Башкаларның фикерләре аның өчен чүп кенә. Икеләнү күрсәтеп маташмасыннар да. 90-ны узган, йөрәк авыруыннан тәмам бетерешкән карчыкны мәҗбүри монда яткыру кирәк түгелен ул аңларга теләмәде. Үз картлыгы ерак бит әле аның. Яшисе гомерен яшәгән, ашысы ризыгын ашаган әнкәсенең ни теләгәнен каян белсен? Әйе, түрә сүзе үтә. Урыныннан бөтенләй кымшанмыйча ятучы, сөйләшә алмаучы, тәүлеккә берничә мәртәбә генә һәм бик кыска вакытка аңына килеп алучы карчыкны әйбәт карыйлар. Вакытында уколынгадылар, системасын бер үзлексез куялар, урын астын алыштырып торалар. Тик хәрәкәтсез ятучы ана аңына килгән мәлдә улы тудырган мөмкинлекләргә сөенүдән бигрәк соңгы теләге хакында уйлана иде. Иңгә иң куеп гомер иткән, 10 ел чамасы элек дөнья куйган карты рухыннан бик еракта итеп тою хисе тыңгы бирми аңа. Эх, җаны салган үй бүрәнәсенә арка терәп ятасы иде. Ул бүрәнәләрне карты мич җылысын гына түгел, җан җылысын да сакларлык булсын дип, тели-тели җиренә җиткереп тырышып иде бит. Улы да шул бүрәнәләргә тотынып тәпи йөрергә өйрәнде. Эх,
Шул ире баласының кол жылысы сеңген бүренелерге бармак учлары белән генә кагыларга. Бу дөньяда каласы иң кадерле нәрсә иен соңгы тапкыр күрми китеп барыр микән исең? Сизе, аның да вакыты җитеп килә. Бүген булмаса иртәгә түгел икән, берсе көнгә. Инде төшенә әнкәсе дә керде. Моңсу гына елмаеп карап торды да: "Кызым, гомерең кыска булмады, барына шөкер ит", диде һәм үзе артыннан әйдәде. Җәмилә карчык исә барырга теләмәде. Моны күреп әнкәсе орышты. Чит ят кулларда, чит ят җирләрдә җан бирергә теләмәве әнә шулай төшләренә кереп саташтырса да, теләген теле белән әйтерлек көч таба алмады шул. Аның ыңгырашуларын берәү дә тыңламады. Хәтта улы да. Шулай да түрә соңгы тапкыр килгәндә әнкәсенең моңсу күзләрендә ниндидер үпкәле караш сизгәндәй булды. Түрә кешенең 100 төрле мәшәкате, 100 төрле проблемасы дигәндәй, аларга бушка вакыт уздыру куркыныч нәрсә. Шуны белә торып, ул менә тик утыра. Буйрык бирми, берәүгә дә эшендә кимчелек табып бәйләнми, эшлекле сөйләшүләр дә алып бармый. Әмма бу тынычлык давыл алдыннан була торган тынлыкны хәтерләтә иде. Түрә холыклы түрәләргә хас нәрсә. Бер мәлгә уйларын тормышка ашыра алмау белән килешкән төсле булалар да, аннары үзләренекен итә алмауга җиннәре кытыра башлый. Бигрәк тә шәхси мәсьәләләр аларны чыгардан чыгара. Түрә, дөрес, әнисен бик ярата. Шуңадыр да кадерле кешесен югалту ачысын татудан курку хисе күп нәрсәдән өстенрәк булып чыкты. Ә менә үлемгә каршы баруы әнисенең гомерен саклап калу теләгеннән тыш, эчке минмиллеккә буйсынудан иде, ахры. Мин түрә. Ничек телем шулай була? Мин башкаларны биетеп кенә тотам. Теле белән әлеге сүзләрне әйтмәсә дә, күңеле шулай дип кычкыра иде. Давыл вакыты җитте күрәсең. Тик кенә утырган түрә атылып диярлек офисыннан чыкты. Ишек төбендә утырган кызга кырыс кына: "Мин бүген булмыйм, сорасалар, төзелеш кырылмаларын карый диярсең", диде дә кызу-кызу атлап чыгып китте. Кәефсез түрәдән бу көнне күпләргә эләкте. Җине котырган чакта эндәшмәвең хәерлерәк дип уйлапмы, аның кул астында эшләүчеләр авызларын ачып каршы сүз дәшмәде. Түрә һәрчак хаклы, бигрәк тә кәефсез чагында. Бер артлы корылмаларны карап бетерүләрен зур түземсезлек белән көткән бүлек җитәкчеләре соңгысына җиткәч җиңел сулап куйды. Шактый зур урынны биләгән 10 катлы комплекс төзелеше башланганга әле берничә ай гына. Төзелешкә җаваплы кешенең хисабын тыңлагач, түрә урын белән турыдан-туры танышырга уйлады. Шунда ук шактый дуамаланып, берничә хезмәткәренең тетмәсен тетте. Ни өчен тегеләй түгел, ни өчен булай? Ул бит булай әйткән иде, нигә шулай эшләмәгәннәр? Бәйләнергә теләгән кешегә сорау беткәнмени. Берничә сәгатьтән соң төзелеш җире белән танышып чыктылар. Инде кайтып китәргә ниятләгәннәр иде. Алданрак сөенгәннәр икән. Төзелеш янында гына диярлек бер карт күренде. Аны башта теләнчәгә охшаттылар. Тик бу фикердән тиз кайттылар. Чөнки бабай пычрак алама киенмәгән. Үзенең костюмлы әфәнделәрдә гамәдә юк кебек. Аларны күрмәде дә. Юкка чыгарылган өй нигезе урынына барып утырды. Түрә исә янында торучыларга ачулы, сораулы карашын юнәлтте. Янәсе, бу карт нишләп йөри монда? Башына кирпеч төшсә, кем җавап бирә? Биредәге төзелешкә җаваплы кеше бабайны әллә ничә тапкыр куып җибәрүләре, әмма бернигә карамастан аның һаман килүе турында әйтте. Сүзен иләс-миләсрәк бугай ул дип тәмамлады. Күңеленнән бәйләнергә сәбәп табылды инде, чукынып киткере дип сүгенде. Түрә аның сүзен тыңлап тормыйча картка таба юнәлде. Ходай ананың соңгы теләген ишетеп, улы юлына картны чыгарды. Бәндәсе генә минлеген җиңәргә теләмичә сукыр булып кыланмасын. Карт үзенә якынлашучы түрәне күреп, урыныннан теләмәс кенә торды. Аннары теләсә нәрсә эшләтегез дигәндә, тагын кире нигезне сакланып калган ташы өстенә утырды. Түрә килеп җитүгә чыгарып җибәрде.
Башыңа таш түшкәнне көтәсеңме әллә? Нәрсә каңгырап йөрисең монда? Бар юлыңда бул. Төзелеш теләсә кем буталып йөри торган урын түгел ул. Юлыңда бул, бабай. Карт аңа каршы дәшмәде. Җыерчыкланып беткән куллары белән үзе утырган ташны ипләп кенә сыйпап куйды. Аннары үз алдына сөйләнгән төсле. Аланнар, мин сезгә камаушаламыйм. Кайгырмагыз, ташта төшмәс. Аз гына шушында утырыйм инде. Бу урын озакламый юкка чыгар. Таш түшәп куярсыз. Юк, гаепләмим мин сезне. Истәлеккә, искелеккә ябышып ятып булмый. Заман алга бара. Минем бер катлы үй урынына әле 14 катлы йөзләгән гаиләне куышлы иткән йорт калкып чыгар. Аз гына шушында утырыйм, уланнар. Тимәгез карт кешегә. Нигезем белән хушлашыйм да, үз җаем белән китәрмен, диде. Түрә бер мәлгә югалып калды. Әнисе ныклап авырып киткәнче авылда булдырда утырганнар иде. Дөнья хәлләре, туган тумачалар турында гәпләшеп алгач, әнисе шундый якын итеп кулы белән үй бүрәнәләренә кагылып алды. Аннары моңсуланып кына: "Өйдә туза, балам. Әтиеңнең бүрәнәләре белән бергә мин дә картаям. Үлгәнче алардан аерылырга язмасын", дип куйды. Гүя хәзер аның каршында таныш булмаган карт түгел, әнисе утыра иде. Үзенә текәлгән үпкә катыш моңсу карашка ул туры карый алмады. Кулын селтәде дә машинасына утырып китәргә ашыкты. Яшәү белән үлем арасындагы сызыкта түрә күренде. Бүлмәгә килеп керүгә әнисенең үз аңында булуын күреп сөйнәп куйды. Газиз кешесе җавап бирә алмаса да, аның хәлләре турында сорашты. Үзенең эше турында сөйләде. Ниһаять, теләр-теләмәс кенә юлда уйлап килгән соравын юллады. "Әни, авылга кайтабызмы соң әллә?" Җәмилә карчыкның сагышлы күз карашын юып алдылармыни. Тоныкланган күзе ачылып китте. Күзенә бәреп чыккан яшь тамчылары мендәргә тәгәрәде. Түрәгә бу сорауны бирү җиңел булмады. Түрәлек холкын үзгәртеп, көчсезлеген таныды бит ул. Тукта, әнисенең яшьлек күзләре елмая түгелме соң? Соравын кабатларга ашыкты. "Әни, авылга кайтабызмы?" Җәмилә карчык әйе дигәнне аңлатып, авыр күз кабагын аска төшерде. Минлеген канәгатьләндерә алмаса да, якын кешесен югалтудан курыкса да, әнисенә ни кирәген аңлау хисе түрәне бәхетле итте. Ходай сукыр булып кыланмаган, ана гүзерен аяк астына салып таптамаган бәндәсенә җибәргән бәхет иде бу. Хикәя тәмам. Автор Айзрәк Гәрәева Акчура.